Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Район башлыгы чираттагы туры эфирында экология мәсьәләләрен күтәрә. Ознакай шәһәре һәм районы мәчетләре вәкилләре семинар киңәшмәдә очрашып фикер алышты. Яшь әлмәтләргә спортта үсәргә яңа мөмкинлекләр ачылды. Бу һәм башка темаларны бүгенге чыгарылыштан белерсез. Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нугуманов чираттагы туры эфирын үткәрде. Бу юлы ул экология темасына кагылды һәм әлмәт яшьләренең уңышлары белән уртаклашты. Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нугуманов чыгышын тәрбиячеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котлаудан башлады. Большое вам огромное спасибо. Зур рәхмәт сезгә. Сез чыннан да мактау сүзләренә лаек. Үз өстегезгә зур җаваплылык алып эшлисез. Үз эшегезне сыйфатлы, матур итеп башкарасыз. Татнефть компаниясе мәгарифтә әйләнә-тирә мөхитне үстерүне хуплый һәм шуның аркасында хәл бик начар түгел. Шәһәрдә барлыкка килгән транспорт тоткарлыклары мәсьәләсенә тукталып, Тимур Нугуманов бу ел төзекләндерү эшләре белән бәйле һәм бу эшләр 10 көн эчендә тәмамланачак дип белдерде. Транспорт вакытында йөри башлаячак дип ышандырды. 1 октябрь өлкәннәр көне уңаеннан быел массалы мероприятиялар үткәрелмәячәк. Бу аларның сәламәтлекләрен саклау белән аңлатыла, диде ул. Обращаюсь к вам, дорогие альметьевцы. У каждого из нас, практически у каждого, есть старшее поколение рядом, о котором... Һәр кешенең өлкән буын вәкиле бар, һәм минем шуны искә төшерәсем килә. 1-10 октябрь көннәрендә өлкәннәр декадасы булачак, һәм һәрберебез вакыт табып якыннарыбыз турында кайгыртсак дөрес булыр дип уйлыйм. Яшь профессионаллар World Skills Russian 2021 бәйгесендә Татарстан Республикасы командасы 1-нче урынны алган. Безнең республика командасы составында 164 кешенең 7-се Әлмәттән. Булар Галямов Камил, Керамов Булат, Евсиков Денис, Зинин Дмитрий, Лобанова Арина, Муслимов Артур, Хажипов Илнас. Артур Муслимов политехника техникумында белем ала. Аңа 16 яшь. Коры төзелеш һәм штукатур материаллары дигән номинация буенча 6 медаль ала. Ул бу бәйгедә катнашыр өчен 1 ел әзерләндем ди. Меня хорошо подготовили тренер и... Мине тренер яхшылап әзерләде. Остаханәдә бергә шөгыльләнгән егетләр нык булыштылар. Безнең арада эшлекле һәм дустана мөнәсәбәтләр булды. Иң авыры Мәскәүдә үткән 1-нче сайлап алу көне булды. Туры эфирның 2-нче өлешендә Тимур Нугуманов экология департаментыннан Дарья Орлова белән Әлмәт шәһәре һәм районы буенча уздырыла торган чаралар турында сөйләшеп үтте. 25 сентябрьдә республика буенча уздырылган урман чистарту акциясе булып узган. Следующую субботу, уже 2 октября, Әлмәт урманчылыгы территориясендә барлыгы 6 гектар мәйдан чистартылган, 38 кубометр чүп-чар җыелган. Бу чүп-чар халык тарафыннан калдырылган. Үз артыгыздан чүп калдырмаска өйрәнергә кирәк дип Әлмәтлеләргә мөрәҗәгать итте башлык. Дарья Орлова шушы көннәрдә Колабыз территориясендә укучы балалар тарафыннан 300-дән артык триплоид өйрәнгә утыртылачак дип белдерде. 2 октябрьдә экология департаменты макулатура тапшыручы кешеләр өчен агач үсентеләр тапшыру акциясе үткәрәчәк. Экология департаменты территориясендә Аминов урамы 9 адресы буенча үсентеләрне өләшәчәкбез. Быел бу кедр, пихта кебек ылыслы агачлар, карлыган, кура җиләге, алмагач үсентеләре булачак. Агачлар Русский лес җәмгыяте тарафыннан бирелә. Шимбә өмәләре исә быел 9 октябрьдә башланып китәчәк. Алсу Амирова Әлмәт башлыгы матбугат хезмәте материаллары буенча. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгы татарстанлыларны соцпакетны 3 көн эчендә кире кайтарырга чакырды. 1 октябрьгә кадәр 2 көн калды һәм бу вакыт эчендә Татарстан льготниклары соцпакет файдасына акчалата компенсация алудан баш тарта ала. Бу хакта Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрының 1-нче урынбасары Альмир Абашев хәбәр итте. Ташламалы дарулар белән тәэмин итүгә игътибарны юнәлтәсем килә. Республикада 1,5 миллиард сумга 1,2 миллионнан артык рецепт сатылган. Бу безнең өлкән яшьтәге гражданнар ала торган дару ярдәме күләме. 3 көн дәвамында тиешле гариза язып, бу системага кайтырга кирәк, диде ул. Федераль бюджет акчалары хисабына кирәкле дару препаратлары белән тәэмин итү программасы 2005 елдан бирле эшли. 1 октябрьгә кадәр ташламаларга ия булучыларга мөһим карар кабул итәргә кирәк, яки социаль хезмәтләр җыелмасын калдырырга, яки аннан баш тартырга. Акчалата компенсацияның суммасы зур түгел, аена 950 сум. 1 октябрьдә 11 сәгатьтән 12 сәгать 30 минутка кадәр видеоконференц элемтә режимында муниципаль районнар халкына түләүсез юридик ярдәм күрсәтү планлаштырыла. Шара өлкәннәр көнен бәйрәм итү кысаларында оештырыла. Сорауларны 32 45 50 номеры буенча юллый аласыз. Бүген, ягъни 29 сентябрь көнне Ознакай шәһәре һәм районы мәчетләре каршындагы курслар укытучыларының яңа уку елы алдыннан семинар киңәшмәсе булып узды. Биредә шулай ук башка районнардан да кунаклар бар иде.
Әлеге шара хакында Эльмира Шәрифуллина сөйли. Быел бушлай дәресләр республиканың 700 мәчетендә үткәреләчәк. Курсларга 25 меңнән артык кеше җыелыр дип көтелә. Бүген исә Азнакайның Ак мәчетендә мөгаллимнәр җыены. Районда булган барлык мәчет мәхәлләләрдә 1 октябрьдән уку-укыту курслары башлана. Укулар дини тәрбия бердәм программасы белән алып барылып, әдәп, әхлак, гакыйдә, тәҗвид, Коръән, фикъһ һәм башка фәннәр укытылачак. Әлбәттә, булар барысы да әхлак, тәрбия, ислам дине гыйлеме нигезләренә таянып алып барылачак. Мәчет мәхәлләләрдә тәҗрибәле, гыйлемле мөгаллимәләр һәм остазлар эшли. Мәчет каршындагы курсларның дини тәрбия программасы 3 елга исәпләнгән. Бүген инде әлеге курсларны узган йөзләрчә райондашларыбыз белемнәрен тормышта уңышлы кулланалар. Семинар эшлекле шартларда барып, киңәшмәдә катнашучылар уку-укыту һәм башка мәсьәләләр буенча үзләренең тәкъдим фикерләрен дә җиткерделәр. Узган ел уку елында нинди уңышларга ирештек, ничек итеп укыттык, шушы үзебезнең бөтен нәтиҗәләребезне барлыйбыз һәм инде алдагы уку елында нәрсәләр эшләргә үзебезгә планнар куябыз. Монда безнең чакырылган башка районнардан да кунаклар, абыстайлар, Мөслим районыннан, Әлмәт районыннан, Урысудан безнең чакырылган казыйбыз. Килгән укытучылар ихласланып, яңадан көч туплап, кире яңа баштан көч җыеп укыта башлау нияте белән җыелдык. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 23-26 сентябрьдә Казанда 21 яшькә кадәрге яшүсмерләр арасында грек-рим көрәше буенча РСФСРның атказанган тренеры Сахабетдинов истәлегенә 8-нче бөтен Россия турниры узды. Ярышларда Россия Федерациясының 56 төбәгеннән 410 спортчы катнашты. Татарстан Республикасының җыелма команда составында Әлмәттән 5 көрәшче тәкъдим итте. Киренке көрәш нәтиҗәсендә 5 көндәшне, 5 көчле көрәшне узып, Ильяс Зиннуров 67 кг авырлык категориясында көмеш медаль яулады. Спортчы Россия Федерациясының юниорлар җыелма командасының төп составына кирде. Көрәшченең тренерлары Гаджиев Эдуард, Корнилов Даниил һәм Джинвилян Эдуард. Футбол буенча спорт мәктәбендә 2014 елгы балаларны яңа елга кадәр кабул итәләр, ләкин биредә футболчылар үстерү белән шикләнмиләр. Быелдан башлап район башлыгы инициативасы һәм ярдәме белән Әлмәтнең футбол буенча спорт мәктәбендә триатлон бүлеге ачылды. Биредә теләгән һәркем шөгыльләнә ала. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Триатлон тиз популярлашучы спорт түрі. Асылы һәрберсе айрым спорт түрі булган 3 этапны үтүдән тора. Йөзү, велосипедта узышу һәм йөгерү. Триатлон ул һәр яклап үсү, сәламәт булу мөмкинлекләренең берсе ди триатлон тренеры Василий Васильев. Ребята занимаются у нас в группах возрастных. Балалар төркемнәрдә шөгыльләнә 9-11 яшь. Өлкәнрәк төркемдә бар. Сабыйлар атнага 3 тапкыр 2 төркемдә шөгыльләнә. Зураклар һәр көнне шөгыльләнә. Алар ил күләм ярышларга әзерләнә. Төркемнәре дә зурак. Әлмәт триатлон бүлеге футбол спорт мәктәбендә санала. Биредә шөгыльләнәбез. Данияр Камаловка 11 яшь. Триатлон белән 1 ел шөгыльләнә. Меня папа сюда записал. Әти яздырды, килдем, ошады. Дуатлон, биатлон, велоузышларда катнаштым. Миңа триатлон төрлелеге белән ошый. Һәр көнне йөзеп кенә кызык түгел бит. Яңалык кирәк. Мәсәлән, велосипедта узышасың, йөгерәсең, йөзәсең дә инде. Миңа төрлелеге ошый. Дуслар да артты монда. Адель Зиганшин да триатлонда, дуатлонда, биатлонда катнашкан. Йөзү буенча призлы урыннар яулый, медальләрем бар ди. Миңа триатлон бик ошый. Минем дусларым бар. Мин соревнования катнашам. Айсылу Сафина июль азагында триатлонда 3нче урын алган. 10 яшьлек кыз сүзләренчә триатлонда һәрчак призлы урыннар яулый. Казанда да сынатмаган. Мин беренче урынны алдым Әлмәттә. 3нче алдым Әлмәттә, аннары 3нче алдым Әлмәттә һәм 3нче алдым Әлмәттә. Велосипедта йөрдек. Мин беренче урынны алдым. Мин 2 ел монда йөрим. Миңа бик ошый. Футбол мәктәбе укучылары өчен тагын бер спорт түрендә үсеш мөмкинлеге бар. Ул да булса авыр атлетика. Бу төр егет-кызлардан айрата чыдамлык һәм максатчанлык таләп итә. Толырак алдагы минутларда. Авыр атлетика олимпия спорт түрі. Шуңа күрә ярышларда катнашу мөһим. Башлангыч әзерлек группасына язылган вакытта табиб справкасы кирәк ди футбол спорт мәктәбенең авыр атлетика бүлеге тренеры Владимир Кокарев. Аның сүзләренчә, күпләр массалар спортын һәм югары нәтиҗәләр спортын бутый. Бәлки шуңа да авыр атлетикага бирмиләрдер, бәлки бездә шөгыльләнеп буласын белмиләрдер ди. Сейчас вот в сентябре продолжается набор. Сентябрь дәвамында авыр атлетика группасына кабул итәбез. Бу башлангыч әзерлек. Беренче ел шөгыльләнүчеләр 2 төркемдә 9
9 яшьтан 11-гә кадәр һәм 11-дән 13 яшькә. Сәламәт ярышларда катнашырга теләге булган кызларны да, малайларны да көтәбез. Бу залда Олимпия уеннары призеры Дмитрий Клоков табылган. Биредә шөгыльләнүче авыр атлетларның 4се республика, 1се ил җыелма командасы составына керә. Аларның һәм юри генә башлаган авыр атлетларның тренировкалары аерыла ди тренерлар. Разрядлы өлкән спортчылар кичке 6-дан шөгыльләнә. Балалар атнага 3 тапкыр гына шөгыльләнә икән. Идел-буе федераль округы чемпионатының бронза призеры булган әлмәтле авыр атлет Рашат Гасимов та футбол спорт мәктәбенең авыр атлетика бүлегендә шөгыльләнә. Занимаюсь 5 лет, в неделе где-то. Инде 5 ел шөгыльләнәм. Атнага 5 тапкыр 2 сагать залда уздырам. Мин спорт мастеры. 3 ел элек республика җыелма командасына кердем. Сборлар һәрчак файдага гына бара. Һәр сбордан соң ярышлар әзерләнәбез һәм яхшы нәтиҗәләр күрсәтәбез. 19 яшьлек Рашат Европа беренчелегендә чыгыш ясарга планлаштырса, Матвей беренче ярышларында катнашырга әзерләнә. Мне нравится именно то, что я могу Яшьтәшләрем белән сынашып карый алу мөмкинлеге ошый. Нәрсәдәдер алар миннән көчлерәк, мәсәлән, көрәш, бокста, әмма авыр атлетикада мин көч сынаша алам, шөгыльләнәм, 2 айдан ярышларда чыгыш ясыйсым килә. Әмир Хасанҗанов сүзләренчә, спорт үзенә җәлеп итә. Ташласаң да яңадан йөри башлыйсың. 14 яшьлек спортчы Әлмәттә узган соңгы ярышларда разряд алган. почти 2 года занимаюсь. 2 елга якын шөгыльләнәм. Башта бүтән тренерда идем, аннан киттем, яңадан шөгыльләнәсе килде. Иптәшем чакырды, яңадан йөри башладым. Бер тапкыр гына Бөгелмәгә бардым. Анда 2нче урын алдым. Монда 4 тапкыр катнаштым, 1нче урынны алдым. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншин һәм монтажер Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.